Суга китәләр, чыгалар китәләр. Ленар Дәүләтшинның Алабугага беренче мәртәбә килүе булган. Шишкин буаз тирәсендә гаиләсе һәм энесе белән йөргәндә судан ярдәмгә чакырган тавыш ишетеп ала. Ул ярдәм итәргә ашыга. Ике баланы коткарган мизгелләрне янәшәдәге бинадагы камера төшереп алган. Суга сикердем дә инде балаларны чыгардым. Башта берсен суда калган, анасы икенчесен инде. Хәлләр начар шул. И племянник звонит икән, скорыйга чакыртты улларны. Ул көнне апалы сеңелле 9 һәм 11 яшьлек кызлар суда аякларын чылатырга уйлый. Кечкенәсе таеп китеп елгага егыла. Апасы аны коткарырга дип суга сикергән. Икесе дә yüзә белмиләр. Ленар Ирикович, как бы даже вот, например, если бы был чуть подальше, то есть... Ленар Ирикович, әгәр дә сез ерактарак булсагыз, бу хәл бәлки аяныч төгәлләнер иде, чөнки су бик тонык, кызлар ләмгә чылганган булган. Кызларны саклап калучы тәртип сакчысы батырлык кылса да үзен бик тыйнак тота. Бу очракта башкача эшләү мөмкин дә түгел ди. Ул шундый урын, анда су күрә торган урын түгел ул. Анда су кергә ярмый. Ул су күренә, пычрак икән. Мин үзем дә бик яхшы йөзмим инде. Но шундый вакытта аның турында уйламадым да, сразу киттем сикергән суга. Монда бит көрсен балаларын кытырырга кирәк. Бу зур трагедия булыр я. Семьяга, бүтән кешегә дә инде 2 яшь бала сакласын. Худай язмасын шуны күрергә инде. Ашыгыч ярдәм машинасы килеп кызларны хастаханәгә алып киткән. Алар инде монда атна буе дәваланалар. Они прибежали, увидели, что мы начали тонуть, кричать. Потом они увидели и нас спасли. Иртәгә кызларны өйләренә чыгарырга җыеналар. Ленар Дәүләтшин бүген хастаханәгә аларның хәлләрен белергә килде. Эссе җәйнең әле башы гына, алда каникул, балаларны күз уңыннан җибәрмәү соралар. Рөхсәт ителгән урыннарда гына су кыйнырга ярый. Апалы сеңелле Камилә белән Зәринә бу гыйбрәтле хәлдән соң су буенда бик сак булырга һәм йөзәргә өйрәнергә вәгъдә итте. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы Ленар Дәүләтшинны батырлыгы өчен рәхмәт хаты белән бүләкләргә җыена һәм кешеләрне коткарган өчен республик күләм премияга тәкъдим итәчәк. Алабуга телевизиясен берлектә Илдар Сафиуллин, Филза Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.